Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Салах Кулебай, Куян һәм Төлке. Куян дусы менән Төлке бергәләшеп, кайын төбендә торалар сер һөйләшеп. Куян әйтә: "Ике йөзле безнең аю, кырагаюн, йөзендә юк һис елмаю." Төлке әйтә: "Шүзең дөрес, дөрес, дусым. Юнәлтергә вакыт уга тәнкыйть утым. Әллә кемде куркытырдай ул акыра, иптәштәрсә кәңәш бирүдә ятуга. Формалистик ак малайның хынуында. Берәй эште башланыңмы, кәртә юлга. Колхоз эше бит ай һайын арта кала. Әй үз һүзле, хак һүз әйтсәң яман карай. Тура карап әйтер вакыт етте, кырлаш. Ошо аю менән безнең колхоз уңмас." Дигән һүзләрне гәпләшеп торган сакта, аю капыл үзе килеп сыкты арттан. "Аю шунда, кемдер бында?" дип кычкыра. Куян менән Төлке алга ялт ыскына. "Мәгънә шунда, куркак үзе ситтә була. Үзләрең хак икән, син һич куркма, туган." Әкиятта хакыйкать.